юноармейцы Мусурманского района торжественной дате, посвященной Великой Победе советского народа над фашистской Германией, построены, докладывает руководитель парада старший лейтенант Абулин. Здравствуйте, товарищи юноармейцы! Здравия желаю, товарищ глава района! Поздравляю с Днем Победы! Ура! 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 Benim ebiyim şu tünlümün akiye tiredi. Tını ışıkla balam, ertege kıyaş шығашak dedi. Min gözümle yumdum. Kıyaş çıktı, lakinim kıyaş soğuşunu kurdu. Biz küttük. Bir ay, 2 ay, 1 yıl, 4 yıl. Başlarımı görsek, yüreğimiz tuktay. Hat barmı, etim isenme. Başlarım başım gana sirkeridi. Enim bana eydiydi. Edim yazacak. O yazar. O isen. Minikler aldığından eti yaz. Sen isen. Ben seni kütüm deyip ışıldıydım. O gün gelip жетті. Жеңу келді. Ауыл бойлап қышқырдылар: жеңу, жеңу. Бүтін ауыл шатланды, бүтін ел қуанды. Мен басу башына басып қарап қалдым. Başqa balalarının ətiləri qayıtdı. Мен оларның шатлығına қарап үкси yıladım. Yıllar uzsa da әтесіз болашақ yürekni titrendire. Болашақтағы күту ол тұрмыштың ең ашы истәлігі. Ол ғымырға бітмей. Бүгін жеңу байрамы. Бүгін біздің батырларымыздың изгі күні. Bugün biz büyük жеңу күнін белгілеп өтәбіз. Батыр бабаларыбызның геройлық қылған ішлері мәңгіліккә истә қалашақ. Әмма бүгін дә тыныш тормышыбыз үшін күрәшүче егетләребез бар. Алар алдыңғы сызықта. Үзләренең курку белмәгән йөрәкләре белән безне саклыйлар. Һәрбер егет йөрәгендә ата-бабаларның рухы һәм туган җиргә мәхәббәт яши. Hərbi Dengiz flotu dengizçiləri. Ben bu bayramda bir kötü bağlamın, benim etkeyimde 4 abisi beraber soğuk'a gittiler. İkisi eğlenip kaçmadı. Ötesi kaçtı buldular. Ondan sonra Sunaytır'a geldi. Bende de iskalalar iken, hatkıratlar attılar. Ülap koydum, bende de iskalalar var iken. Her yılına suslay otpuska kaytıp, her yılına suslay kilem. Для меня
это честь, как бы сказать. Я сам служу на границе с Украиной, Брянской области. Вот. И для меня это как наши деды продолжали воевать, мы тоже так же продолжаем. Менә бәйрәм ашыган мин bütün үлгән җегетләрне, bütün бабайымнарны барсын искә төшереп, менә һәрберсенең семьясында сугыш күрмәгән безнең илдә семьялар бик әздер ул. Иң беренчедән котышым килә bütün райондашларыбызны 9 май бәйрәме. Тыныч булсын күкләребез. İhlas күңелдән тәбрик итә һәм аларга кайнар сәламнәрен җиткерә. Демонстрацияны дәвам итә. Мөслим район суда, 1 номерлы җәмәгать суда, суд приставларының Мөслим районы бүлеге хезмәткәрләре түргә атлый. Районыбызның һава десант гаскәрләре, Шик буе гаскәр, Чечен сугышы ветераннары, Германиядә хезмәт иткән совет гаскәрләре төркеме һәм хәрби диңгез флоты гаскәрләренә хезмәт иткән егетләр бәйрәм кунакларына һәр вакыт аяз күк йөзе, тыныч, имин тормыш тел. Татарстан Республикасы Финанслар министрлыгының казначылык департаментының Мөслим районы буенча территориаль бүлекчәсе хезмәткәрләре илләребез тыныч, һәр вакыт финанс тотрыклыгы булсын дигән теләктә сәламнәрен юллап парадтан үтәләр. Мөслим муниципаль районы мәгариф идарәсе, муниципаль казна учреждениесе металлистлары, мәктәптән тыш эшләр үзәге, муниципаль бюджет учреждениесе хезмәткәрләре, барлык райондашларны, килгән кунакларына бәйрәм белән котлый. Товарищ глава района, юные армейцы Мусюмского района торжественному прохождению маршем построены, докладывает юный армеец Оскар Салихов. Әйсән балалар бакчасы. Әйсән балалар бакчасы коллективы зур кайнар сәламнәрен җиткерә һәм бөек җиңүне 81 еллыгы белән шын күңелдән тәбрик итә. Үзәк мәйданга Миләшкәй балалар бакчасы коробкасы керә. Күбәләк балалар бакчасы. Яшь армиячыларына кайнар сәламлибез. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта гомуми белем бирү мәктәбе кызларын сәламлибез. Мөслим лицее егетләре, сезнең каршыгызда Мөслим лицееның яшь армиячылары, Ажаган уенының муниципаль этабы җиңүчеләре, мәйданга Мөслим гимназиясе кызлары керә. Әлеге кызлар алдынгылар хәрәкәте оешмасы активистлары, гимназияда оештырылган патриотик акцияларның башлап йөрүчеләре, кызларның формулары да мәктәп күләмендә макулатура җыеп тапшырган акча хисабына китерелгән. Мөслим политехник техникумы уза. Михайловка урта гомуми белем бирү. Күпме әти, әниләребез, әби баба
бабайларыбыз ғозап кечіріп, яуланған жеңу бұл. Сүйінем шуның үшін, шушы еллар, инде 81 ел үтсе де, балалар көңілінде, еш буын көңілінде, қазіргі вақытта да көңіллерінде олар жеңуінің ауырлық біле келгенін оңлау мүселер, hem yaşaonun қадірін білелердір деп ойлаймын. Енді 81 ел büyük жеңуге, барыбір да көзге яшьләр килә. Шигырьләрен укыганда, тыңлаганда менә бүгенге шараны да йылы-йылы карадым. Минем үземнең бабакаем катнашкан менә яңа гына фотоларын карап килдем. Батырлардан, нисеннән, Стентоннан горурланып килдем. Иң улы бәйрәмнәрнең берсе безнең өчен генә түгел, байтак илләр өчен дә. Әгәр дә шушы бәйрәм булмаса, без сезнең белән монда сөйләшеп тә тора алмаган булыр идек. Именно безнең халыкның бүтән фашист илбасарларын җиңеп, үзебезнең илне, Европа илләрен азат итеп, безне шушындый матур көннәргә китерде. Рәхмәт аларга, исәннәргә, мәрхүм булганнарга. İpteşler, birge жыйылабыз. Мында килигиз әле, райкомнан кунак килген. Габдрахман Исмагилович, рәхим итегез, сүз сезгә бирелә. Рәхмәт иптәшләр, 41 елгы язгы чәчү эшләрен яхшы гына башкарып чыкты. Җиткерелгән план кыска срокларда ныклы әзерлек белән үтәлде. Бу эштә катнашкан һәр колхозчыга район партия комитеты исеменнән рәхмәт белдерәбез. Һәм инде сезнең тырыш хезмәтегезне бәяләп, Путиловск колхозына вымпел тапшырыла. Хезмәтебезне күрә белүегез өчен рәхмәт. Авылдашлар белән бергә эшләдек. Менә монда инде иң нәтиҗәле механизаторыбыз Касыйм Салахетдинов. Аның улы Габдел бу елны әтисе үзеннән Чаллыга трактористлар әзерләү мәктәбенә юл тота. Шулай ук алдынгы комсомолка Зөләйха медицина училищесына җибәрелә. Колхозыбызга сездәй кадрлар бик кирәк иптәшләр. Гыйльфанов абый савым чыгышын һәр сыерга 20 литрга җиткезеп, ВДНХга быел наузын барам әле. Менә күрерсез. 22 июнь иртәсендә Гитлер Германиясы туган туфрагыбызга каршы сугыш башлады. Безнең алда хәзер бер генә бурыч. Илебезне саклап калу. Әминәттә, колхоз сезнең кулга кала. Тырышлыгың да бар, үҗәтлегең дә. Гыйльфанов абый, булдыра алырмы микән соң? Булдырасың. Булдырырга кирәк. Товарищи, построились. Равняйсь. Мирно. Далее. Вон. Шагом. Марш. Әтисен озакта бер сабый сугышкан. Күзенә иратның яшьләре тулышкан. Сабыйым гышы бул пышылды тын гына. Койдырмын алып мин тәтиләр улыма. Син улым үсә тур әнием янында. Хөнәрләр өститер үзеңә тагында. Койдырмын бик тиздән. Елама күз нурым. Авырмый бирешми шынығып үз улым. Карашыннан соң көчерә читкә. Пышылды эченнән, йөрәгем сабыр бул. Баласын үбәдә күзеннән, битеннән, кузгала сәфәргә ул туган җиреннән. Я, дускаем Хамидулла, сызлыймы? Каласы иде сиңа госпитальдә, берәр атнага. Врачта шуны сөйләде. Эй, Мансур, сине чыгарганда ни җаны белән калыйм дигәндә? Кошып булса да чыгар идем билләхи. Күрше республикада булсак та, бергә татып фронт кыенлыгын
айырылмаслык булып бусландык. Ayrılmışa birge front geçip, muyunun bursak idi düşmanın. Yigitler, Züleyha bilen ilenişirge komandir rüksat berdi. Peki uzuguna kayıtkansın bek solu, sanitarkımızna. Lakin ejir itip til soray. Bir nemis ofitser aday. Yigitler, kim benim bilen razvedkaga? Baramız indi, baramız. Eygali yaştı, sızdır garmanını. Banu, ullarım Salih, Zahir. Uy geçirişlerimizni anlata alırlık sözlerini tabuğu kıyın. 4 yıl boyuna bargan kanlı berilişler tamam. Sovet soldatı жиңу yauladı. German жерinde, туған yurtımızdan çitte bulsam da, bütün uylarım bari siznin hakta. Şatlıklı kuruşu mezgillerin tüzümsüzlük bilen kütüp, Abdurrahman. Saldat bulup da şaygaylar, baskan bugün meydanı türüne. Жиңу күні келіп жеткен сайын, көппе көз yaşları төгілі. Жиңу күні жеңген келмеді ол, ұятып қалды еліне олары, Алланың хұрметіне байрақларына. Великой победой! Неше еллар элек біздің әби бабайлар шушы жеңуні бұлдырғаннар, тұрғаннар, қазіргі күнде енді аларның подвигларын деп айтам енді, аларның шушы жеңуні бұлдырған көрінішлерін аларның балалары, ұнықлары біздің хәрби мақсус операцияда көрсетілер. Барлық біздің районларға һәм барлық якташларға рәхмәт әйтәсе килә. Мөслимем түрендә нур булып күңелгә калыкты батырлар шәһәре. Югалтты күпләрне, онытмый үткәнне дип безгә һәр вакыт дәшәр ул. Йөрәктә яралар, һаман да яналар. Онталмый улларын аналар, һәйкәлләр булсыннар һәм теләп торсыннар сугышлар
булмасын яңадан. Бүген бәйрәм көне барлык кешене бәйрәм белән котлыйм. Илләребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын. Бүген без һәлак булганнарны искә алабыз. Һәм сугыш каһарманнары турындагы якты истәлекләрне саклау өчен җаваплы булуыбызны елдан-ел ныграк төшенә барып, исәннәргә чиксез хөрмәт хисләребезне белдерәбез. Тарих битләренә котышкыч газаплары, чиксез югалтулары белән кирип калган сугыш илебезнең бер генә гаиләсендә читләп үтмәде. Улларын, ирләрен, әтиләрен югалткан аналарның, хатыннарның, сугыш чоры балаларының кайгы хәсрәте йөрәкләргә мәңгелеккә уелды. Яралары гомерлеккә төзәлмәс җәрәхәтләр салды. Ләкин батыр йөрәкле ил халкы бөек җиңүгә ышаныч белән яшәде. Бүген җирлегебездә бөек җиңүгә зур өлеш керткән 63 тыл ветераны яши. Хөрмәтле ветераннарыбыз, райондашлар, тантаналы бу көндә сезгә нык сәламәтлек, озын гомер, бәрәкәт һәм иминлек телим. Бөек җиңү көне котлы булсын. Евгений Владимирович Крюковның, диңгез пехотасы командующийның орынбасары генерал-полковник Геннадий Анашкинның, Кара диңгез флоты командующие Сергей Пинчукның рәхмәт хатлары. Мы безмерно благодарны поколению победителей, решительно и самоотверженно отстоявшую свободу и независимость Родины. Великая Отечественная война оставила глубокий след в каждой семье. Из Татарстана на фронт ушли 700 тысяч человек. И для многих из них война стала последним испытанием. Мы гордимся вкладом республики в общую победу. Казанские заводы выпускали боевую технику, предприятия поставляли вооружение и обмундирование. Год воинской и трудовой доблести в Республике Татарстан – это хороший повод еще раз выразить безграничное уважение к тем, кто ковал победу на фронте и в тылу, окружить вниманием и заботой ныне живущих свидетелей и участников тех событий. Сегодня ответственность за судьбу Российской Федерации, ее безопасность и суверенитет приняли на себя новое поколение защитников Отечества. Участники специальной военной операции, как и их предки, честно выполняют воинский долг, демонстрируя высокий профессионализм и образец подлинного патриотизма. Погляди на моих бойцов, целый свет